Хәерле көн укучылар, бүгенге дәресебезнең темасы компьютер хәтерендә текстлар. Ә хәзер укучылар компьютер нәрсә ул дигән сораудан компьютер нәрсә эшли белә дигән сорауга җавап бирүгә күчик. Бу бүлектән башлап без компьютерларны куллану белән таныша башлаячакбыз. Без өйрәнәчәк беренче куллану өлкәсе ул текстлар белән эшләү. Кулдан язган вакытта еш кына хаталарны төзәтү яки текстка нинди дә булса үзгәрешләр кертү бик уңайсыз була. Язганны сызып ташларга, өстәп язып ябыштырырга туры килә, ә бу текстны ямсезли. Текстны күчереп язу өчен вакыт кирәк, җитмәсә кәгазьдә артык сарыф ителә. Компьютер ярдәмендә текстларны артык вакыт һәм кәгазь сарыф итмичә язарга мөмкин. Бу очракта текст йөрткәч булып компьютер хәтере хезмәт итә. Әлбәттә, аны озак вакыт саклау өчен тышкы хәтер булырга тиеш. Тышкы йөрткечләрдә текстлар файлларда саклана. Икенчедән, әгәр дә текстның кирәге калмаса, аны компьютер ярдәмендә йөрткечтән җиңел генә сөртеп яисә бетереп һәм аның урынына башка файл язып була. Өченчедән, компьютер ярдәмендә файлларның күчермәсен алып, теләсә күпме санда башка йөрткечләргә куярга мөмкин. Текст файлын электрон почта аша тиз генә башка кешегә тапшырып була. Текстларны файлда саклауның төп уңайсызлыгы аларны компьютер ярдәмендә генә укып булудан гыйбарәт. Кеше текстны компьютер экраныннан карап чыгарга яисә принтердан файдаланып кәгазьгә бастырырга мөмкин. Хәзерге көндә кәгазьгә басылмыйча файллар рәвешендә генә саклана һәм таратыла торган басмалар бар. Компьютерлар киң таралу белән андый кәгазьсез басмаларның саны елдан-ел арта. Шәхси китапханәнең дисклар салынган тартмага сыйып беткәнен күз алдына китереп карагыз әле. Өстәвенә информация күләме буенча ул әти-әниегез җыйган йөзләрчә китаптан ким булмаячак. Ә кәгазьне сакчыл кулланып без планетабызның урманнарын саклап калачакбыз. Компьютер хәтеренә текстлар ничек күрсәтелә соң? Компьютер хәтеренә күз салыйк һәм анда текстлы мәгълүматның ничек күрсәтелгәнен ачыклыйк. Текст информациясе символлар, хәрефләр, цифр, тыныш билгеләре, җәяләр һәм башкалардан тора. Без инде текст язылган барлык символларның алфавит, алфавиттагы символлар санының аның егәрлеге булуын әйткән идек. Текст информациясын компьютерда күрсәтүнең киң таралганы солы егәрлеге 256 символга тигез булган алфавитны файдалану. Андый алфавитның бер символы 8 бит информациягә ия. Экранда күрә аласыз. Хәзер исә теге яки бу символга кайсы 8 разрядлы кодны кую соравы туа. Компьютер алфавитының барлык символлары да 0-дан 255-ка кадәр номерланган. Һәр номерга 8 0-дан башлап 8 1-гә кадәр 8 разрядлы икешәрле код туры килә. Бу код икешәрле санау системасында символның тәртип номеры. Экранга карагыз әле, бу нинди сүз? Таблицадан карасак, информатика сүзе килеп чыга. Компьютер алфавитының барлык символларына тәртип номерлары тәңгәл куелган таблица кодлау таблицасы дип атала. Экрандагы таблицада Америка Милли стандартлар институты кодының стандарт өлеше күрсәтелгән. Биредә символларның унарлы номерлары, символлар, икешәрле кодлары китерелгән. Игътибар итегез, бу таблицада латин хәрефләре, баш һәм юл хәрефләре алфавит тәртибендә урнашкан. Цифрлар шулай кыйммәтләре үсү тәртибендә урнашкан. Бу кагыйдә башка код таблицаларында да үтәлә. Һәм алфавитларны эзлекле кодлау принцибы дип атала. Шуңа күрә алфавит тәртибе төшенчәсе символ мәгълүматның машинада күрсәтелешендә дә саклана. Рус алфавиты өчен эзлекле кодлау принцибы һәр вакытта да үтәлми. Таблицада SP1251 код бите китерелгән. Анда рус алфавиты хәрефләре өчен эзлекле кодлау принцибының үтәлгәне күренә. Ләкин бу кагыйдә рус алфавиты булган барлык код битләрендә дә үтәлми. Текстлар компьютер хәтеренә клавиатура ярдәмендә кертелә. Клавишларда безнең өчен гадәти булган хәрефләр, цифрлар, тыныш билгеләре һәм башка символлар язылган. Оператив хәтергә алар икешәрле код формасында да урнаштырыла. Компьютер текстының кәгазь текстыннан аерылып торуын сез информация гипертекст принцибы буенча оештырылган текстны очраткач аңларсыз. Нәрсә соң ул гипертекст? Гипертекст айрым фрагментлары арасындагы мәгънәви бәйләнешләре эзлеклелеге буенча карап була торган текст. Андый бәйләнешләр гипербәйләнешләр, гиперсылтамалар дип атала.
Гипертекст принцибі бойынша гадәттә компьютер белешмәлекләре, энциклопедияләр, дәресләр оештырыла. Анда китапны экраннан битләрне ачып, гадәти тәртиптә генә түгел, ә мәгънәви элемтәләр буенча ирекле тәртипкә күчеп, йөреп тә укып була. Мәсәлән, физика дәресендә Ньютонның икенче законы темасын өйрәнгән вакытта компьютер дәреслеге ярдәмендә укучы законның билгеләмәсен укыды ди. Көч массаның тизләнешкә тапкыр чыгышына тигез. Укучының массаның билгеләмәсен искә төшерәсе килгән. Текстта масса сүзенә күрсәтеп, ул җисем массасы турындагы бүлеккә тиз генә күчә ала. Масса җисем инертлыгы үлчәме дигәнне укып, укучы инертлыкны нәрсә икән ачыкларга тели. Гиперсылтама буенча ул кирәкле бүлеккә тиз чыгачак. Монда экскурсиядан соң укучы тычкан белән артка теймәсенә чиртеп, башлангыч ноктага әйләнеп кайта ала. Чөнки система гиперсылтамалар буенча йөрүнең маршрутын тулысынча истә калдыра. Шуның белән укучылар темабызның теория өлеше тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.